Сауд Арабстаны якынча 2 миллион мусульманны хаҗга көтә. Аларның 1800-е Татарстан дини нәзарәте күзәтүендәге тур оператор белән киткән кардәшләребез булачак. Шулай ашырашырга насип булсын. Амин. Сезне сабырлы булып бик авырам, бик авыр ибадат. Әзерләнеп, барыгыз, дуада булыгыз. Булачак хаҗиларның беренче төркемен 5 август көнне Казан халыкара аэропортыннан республика мөфтие дә озатты. Интернетта күренгән хәбәрләрдән 49 Кукмаралы исән-имин барып җитеп, инде гомре хаҗын кылган. Ватандашларыбызга медицина ярдәме күрсәтергә Татарстаннан быел 20 табиб китәчәк. Алардан тыш Сауд Арабстаны да үзенең 25 мең тыйб белгечен хаҗга килүчеләргә хезмәт күрсәтер өчен билгеләгән дип хәбәр итә Хаҗ Меди мәгълүмат үзәге. Мәккә һәм Мәдинә шәһәрләрендә 5 мең урынга 25 хастахана әзерләнгән. Татарстаннан булачак хаҗиларның соңгы төркеме 15 августта китәчәк. Алар Казаннан туры Мәдинә шәһәренә оча, аннары Мәккәгә барып хаҗ кылачак. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك عبد الله حضرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Хаҗ кылына торган Мәккә, Мәдинә җирләрендә дуалар кабул була. Менә ни өчен Аллаһ аларны кабул итә нәкъ шушы урыннарда? Бу урыннар мәшгар, алар Аллаһ Таала билгеләгән аерым урыннар. Анда галимнәрнең исәпләве буенча 15 урынга якын урыннар бар. Шул мәшгарда, шул Мина үзәнлеге булсын, Гарафа үзәнлеге булсын, Муздалифа үзәнлеге булсын, шушы таваф, шушы урыны булсын, мултазам дигән җире булсын. Менә бу теге улак бар бит Кабатуллах өстеннән, шуның астындагы урын булсын. Яисә теге Әл-Харамның теге уратылып алган харам ишенә кермәгән, ләкин харам ише булып исәпләнгән урыннар бар. Кабатуллахның Ямән пышмагы булсын, Кабатуллах кара таш пышмаклары булсын. Яисә башка пышмаклары хадис буенча килә, шул урыннар ул хадис белән билгеләнгән пәйгамбәрбезнең Галимнәребез, әүлияләребез әйткән, шушы урында дуа кылдык һәм ул дуаларның кабул булуын таптык диләр. Һәм шикләнергә дә ярамый, әгәр дә ул хадис белән китерелә икән, шушы урыннарда дуалар кабул дип, монда һич тә шикләнергә ярамый. Аннан соң инде менә Абу Хурайра радиллаһу анһуның риваяты белән китерелә бер хадис шәриф. Кем Аллаһ өчен хаҗ кылса, хаҗ вакытында бузук сүзләр сөйләмәсә һәм гынаһы эшләмәсә, ул анасыннан туғандагы көнге кебек хаҗдан гынаһсыз булып кайтыр дигән. Иң беренче кешенең хаҗы Аллаһ өчен генә Аллаһ ризалыгын истеп, Аллаһ йортына, Аллаһ янына барам дип бару кирәк. Менә монда, чөнки икенче бер хадистә Пәйгамбәр әйтә, кыямәткә якын вакытта өмметемнең байлары фақат рәхәтлек күрер өчен, сафа кырыр өчен менә шундый бер рәхәтлек гизуы бар бит менә теге төрле сәфәрләргә, төрле илләргә рәхәтлек кичерер өчен баралар, акчалары, байлыклары булган кешеләр. Менә кыямәткә якын вакытта өмметемнең байлары шушыны эшләр өчен барырлар дигән хаҗга. Теге башка җирлеккә түгел, ә менә хаҗга хәзер бүгенге көндә карасак, Мәккә җирлегендә нинди генә кунакханәләр, нинди генә мөмкинчелекләр юк анда. Акчаң гына, байлыгың гына булсын. Менә шуңа күрә бөтенесе хәзер шушы хадисләрне туры килә. Дәвамында Пәйгамбәрбез әйтә, "Өмметемнең урта сыйныфлы дәрәҗәле кешеләре тиҗарәт, ягъни сәүдә нияте белән хаҗ кылачаклардыр" дигән. Моннан алып бара, тегендән индер бер малын сата, тегеннән алып кайта, монда ул малын сата торган була. Галимнәр исә рия һәм шөһрәт өчен хаҗ кылачаклардыр дигән. Галимнәр, дин галимнәр турында сез бара. Дөньяви галимнәр турында түгел, бу дин галимнәре алар турында фәлән хуҗа, фәлән галим, шуның хәтле хаҗ кылган, фәләне, фәлән хәтле хаҗ кылган дигән сүз чык. Шыға, мақтанышуға кейді.
Ümmetimnin fakirleri tilenu için hacga kiteşeklerdir degen. Bütünüsü var. Tilenişelerini görebiz mi? Görebiz. Bütünüsü şu hadiske doğru kile bütünüsü var. Lakin bana ne işin eytabı? Çünkü tüp maksat tüge birinci hadis boyunca kim Allah için hoş kılsa degen. Hem hoş vaxtında fahiş, buzuq sözler söylemese, hem günahı işlemese. Bunda öne iş şart getirilir etten Peygamberimizin hadisi boyunca. Dua bit Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eyti, ibadetinin nâq uzı dey. Dua ibadetinin nâq uzı dey. Yaysa ibadetinin başka bir hadiste jiligi dey, suranu, ol bit tilenu bilgisi, kulluq bilgisi. Tüp, buna tege secde ettik bit, secdege baru. Tilenu suretinde Allah'tan tilenu. Başkadan mahluktan tügül, Allah'ın özünden, onun hazinesinden şuşunu alu. Mine hajda, hajdağı dualar, tege hadis boyunca 15 orın, ol da şunun jiligi bulup dira. Dua kılu. Allah'a buysunu. Özünün bir kim tügüllik ikenliğini anlau. Bütün nersi Allah'tan ikenlikke erişu, tüşünü. Eytsin olarga. Bilgen bilen bilmegen bir bulur mu? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim gilim alu yoluna bassa, Allah ona cennetke alıp barışı yolunu jengil eytedigen. Gilim sözü Kur'an'da 70'ten artık urunda kabatlanıp kile. Tafsir galimi Abdullah ibn Abbas, gilimnin fazileti turunda bulay dib anlatkan. Gilimni kabatlau minim işin tünnü namaz uqıp şiğuğa korağanda yakşırak. İmam Nevavi mına gilimnin faydası kişinin üzine gine bulmuşa, başka kişilerge de bulğanı işin dib anlatkan. Tüp maksatımız medreselerde ol bizge gilimli gilimli ahlaklı din ahlilerin terbiyelip çıkarırga. Uz milleti bizge. Lakin uz milleti bizge mında Tataristan'da gına tugul bütün Rusya kuleminde. Tataristan'da Müslüman mağarifi sistemisi 3 baskıştan tıra. Başlangıç orta hem yuqarı. Hem ol 8 medrese bir külliyet hem 3 yuqarı oku yırtın birleştire. ما معنى نكون المدعي؟ ما معنى نكون المدعي؟ إنكار ماذا؟ محمدية إن تاريخي خمدان لقل مدرسة. أول برنشي تابقر 1882 يلدا أشلا. Атеизм شرندا يابلغاننان سن قبات 1993 يلدا أشلي باشلي. Хазир ол орта хунари дини билим беру йорты. Бирде күндүзгү окуу бөлүгүндө 3-5 жыл, кечке һәм шиттен туруп окуу бөлүктөрүндө 4 жыл окуталар. Татарстанда бигрәк тә Казандагы күп имамнар Мухаммадия мәдрәсәсен тәмамлаган. Алар гадәттә гарәпчә иркен аралашучы белгечләр. Нәкъ менә әлеге үзенчәлек уку йортын башкалардан аерып тора. Чөнки гарәп теленә шул милләттән булган белгечләр өйрәтә. Мәдрәсә укырга да төрле милләт мусульманнарын кабул итә. Иң беренче чиратта мусульман кешесе мусульман булырга өйрәнергә тиеш. Hem de mında, mını da, şulay yok, bu anlamını da bizge bireler. Nişik ittirip kişi musulman bulurga deyiş. Nindi ul musulman, hem de nindi sıfatlarga iye bulurga deyiş ikenligin bireler. Birinci şiratta elbette gilim bireler. Bu gerekli mağlumat. Gerekli mağlumat. İkinci şiratta mine şuşu gilim boyunca nişik amel iterge gerek ikenligin kursetler. Bu praktika. Bütün ustazlarımız da elhamdülillah ihlaslı. Onlar bütünüsü de amel kılganları için mındağı şakirtlerge bir örnek bulup duralar. 5 yıl okudum. Kup gülüm aldım. Mında adepli şimdi obsanovka şimdi yakşı. Mında min samaradan kildim. Gelecekte mine bu algan gülümlerden nişik faydalanırga niyetlisiz? Дават ясага, Самарада эшләргә, анда муаллим булырга, иншаллаһ. Мондагы мөхит үзенә бер төрле җылы, рәхәт, барыбер дә күңелгә җылы. Әлбәттә, инде шу алган гыйлемнәрне бүтәннәргә дә тапшырасы килә, иншаллаһ. Таләздән килдем, әйе, вот уже 2013 елда мин дә килдем, вот уже 5-нче ел, 5 ел монда укыйм. Әлхамдулла, вот бетрам Мөхәммәдиенә, Аллаһка шөкер.
Нинди илимнер үзләштердегез? Ну, беләбез теге әзрәк, әмма ләкин безне укыттылар ничек алим алырга. Хәзер без потом уже теге дәвам итәбез, иншалла китапларны ачып теге укый алабыз, уже теге дәвам итәбез. Ютазы районы үзәге Урысу бистәсендә урнашкан Фәнис мәдрәсәсендә белем бирү ике юнәлештә алып барыла. Шәригат фәннәре бүлегендә һәм хафизлар әзерләү үзәгендә. Бу мәдрәсәнең дипломы белән Казанда югары мөселман белеме алуны дәвам итәргә мөмкин. Фәнис мәдрәсәсе хатын-кыз белгечләр әзерләү белән дә аерылып тора. Мәсәлән, быел көндезге бүлеккә 40 хатын-кыз һәм 30 ир-егет кабул ителә. Шәригат фәннәре бүлегенә урта һәм төп белеме булган егет һәм кызлар әңгәмә узып керә ала. Әлбәттә, инде хатын-кызларыбыз ниш кирәк, авырак сүз әйтеп булмый, алар белән инде үзен аермашы бер авырлыклары да бар, җиңеллекләре дә бар. Җиңеллекләре инде хатын-кызларыбыз безнең чистарак, шулай әйтәм, чистарның күбрәк карыйлар, үзләр җыштыралар, үзләр кирәк булса ашарларын да пешерәләр. Фәнис мәдрәсәсендә мөслимәләр нәрсәгә өйрәнә? Безнең инде күбрәк инде муаллимнар чыгалар инде, укытучылар, һәм дә инде тарих һөнәр бирәбез инде, аларга повар якларыннан үрәтәбез, ягъдан инде тегү мәсьәләләрен үрәтәбез, вязание мәсьәләләрен үрәтәбез. Алар инде киләчәктә без өметләнәбез, тәртипле һәм дә инде укымышлы әниләр булырлар күбрәк инде. Чөнки инде әйтелгән кем хатын-кызны үрәтсә, ул бөтен нәселне үрәтә. Кем ират кешене үрәтсә, ул бер кешене генә үрәтә. Яршалы шәһәрендәге Ак мәчет мәдрәсәсе 1992 елдан бирле эшли. Мәдрәсәдә имам-хатиплар ислам нигезе һәм гарәп теле укытучыларын әзерлиләр. Биредә көндезге бүлектә ир-егетләр, ә кичке һәм читтән торып уку бүлекләрендә ирләр белән беррәттә хатын-кызлар да укый ала. Мәдрәсәдә урта һөнәри белем бирелә, укыту программасы 3 һәм 4 елга исәпләнгән. 255 кеше бөтенсе мәдрәсәдә укып белем ала бүген көндә. Һәм безнең инде үзенчәлеге дә шулдыр, безнең мәчет мәдрәсә булып тора. Бер бинада урнашкан инде һәм анда быел менә 1355 кеше якшәм мәктәпләрендә укып белем алды. Бу 86 төркемдә 64 укытучы укытты. Безнең инде шундый зур гына коллективларга килә уку процессы. Безнең хәрф танудан башлап, мәдрәсә бетереп, Россия ислам университетына академияга барып кергәнчә кадәр укытабыз, белем бирәбез. Хәзер менә монда бирелгән фигыльләр, шушы фигыльләрдән исем фаил һәм исем мәфгуль ясап карыйлар. Исламны кабул итүгә 1000 ел исемендәге мәдрәсәсен халыкка иң якын дини уку йорты дип атарга мөмкиндер. Ул татар дин эшлеклеләрен генә әзерләүче мөселман уку йорты. Мәдрәсәгә укырга килүчеләр саны аз булганда да, җитәкчелек бу максатны үзгәртмәгән. Биредә уку укыту да татар телендә генә алып барыла. Һәм исламны туган телебездә аңлата алган белгечләргә Россия төбәкләрендә сорау зур. Инде ел башлангачтан ук безнең кайдан гына булмасын, Россиянең төрле төбәкләреннән шундый мөрәҗәгать белән чыгалар. Инде әлбәттә гореф-гадәткә туры килә торган татар телле шәкертләр безгә кирәк диләр. Алдан ук инде без гомумән үзебезнең Татарстаныбызда әле бар бер кадрлы кытлык бар икән. Инде без ничек кенә булмасын, үзебезнең мәхәлләләребезне дә тәэмин итәргә тиеш. Шуннан чыгып инде без мөрәҗәгать итәбез, ул бөтен дөнья татар конгрессы аша да, шул ук вакытта Татарстан диния назаратына мөрәҗәгать иткән булсалар да, алар үзләренең төбәкләреннән, татар милләтеннән булган шәкертләрен җибәрсеннәр дибез инде. Мин мәдрәсәдә яшим, монда килергә әтием тәкъдим итте. Бик яхшы мәдрәсә дип әйтте, бик остазлар, укыталар дип. Ул каян белгән? Монда укып чыккан ул, бик яхшы остазлар, тәртип тегендә монда эшләй алай түгел инде. Ашарга бар, бөтен нәрсә бар, бушка, укырга гына. Аллаһ Тәгалә шундый юл күрсәткәч, шул юлда барырга кирәк. Иншалла аны кулланырбыз, аны мәҗлесләрдә, мәҗлесләрдә бүтән кешеләргә өйрәтеп, аңлатып, иң беренче гаиләдән башларга кирәк дип саныйм мин элемнең таратуны. Менә 11-нче классны бетереп, шушында укырга килдем. Шушында безнең имам мөхтәсибтә укыган, менә шушында килергә мия тәкъдим ясады инде, менә шушында мәдрәсәгә килдем. Авыр булдымы? Укуга килгәндә авырлыклар да бар, кыйнаклар да бар инде, барыбер тырышырга кирәк, күп елләр ятларга,
араб тилләренә басым ясарга, Коръәнгә, менә шул фәннәргә басым ясаттылар инде. Бөтен фәннәрне дә белергә кирәк инде. Аңар файдасы буламы ошо? Үзем әйтәм, файдасы бар, күп әйберләр белдем. Араб телләре мәсәлән, менә Коръәннән күп сүрәләр ятладым, Аллаһка шөкер. Тәфсирләрне мәсәлән, менә күп белдем инде, өйрәндем, файдасы тиде, Аллаһка шөкер. Башкаланың Казан Нуры мәчете янында урнашкан, нигезләүчесе хөрмәтенә Шамил дип аталган мәдрәсә башлангыч белем генә бирә, әмма биредә иң күп шәкерт ислам нигезләренә төшенә. 100-дән артык төркемдә 900-дән артык кеше укый. Алар ир-егетләр, хатын-кызлар, балалар һәм өлкәннәр. Биредә ислам диненә кагылышлы фәннәрдән тыш, гарәп теленә, гарәп каллиграфиясенә, иске имләгә өйрәтү дәресләре дә бар. Укулар атнаның һәр көнендә, көн дәвамында шәкертләргә уңайлы вакытта алып барыла. Безнең инде менә коллектив зур, безнең кайдар 40-тан артык мөгаллиме, мөгаллимнәр укыталар безнең. Һәм инде менә бу алар инде бик актив катнашалар безнең мәктәп мәдрәсәбезнең эшчәнлегендә. Һәм инде шулай ук безнең бар менә азбаплар да, ну безнең инде менә 4-нче ел дәвамында без семинар үткәрәбез мәдрәсәбездә. Безнең беренче елны булган инде бу акыйда. Бу мәчетләр каршында курсларда акыйдә фәнен укыту мәсьәләләре дип инде. Аннары инде без фикх буенча булды, аннары тарих, һәм инде менә быел безнең әхлакка багышланган. Һәм инде безнең менә шушы семинарларга инде укытучылар алар дәрес эшкәртмәләре әзерлиләр. Яни менә мәсәлән, безнең менә бу фикх буенча дәрес эшкәртмәләре, яни бу инде укытучылар алар үзләре бу дәрес эшкәртмәләрен язып, бу инде кулланма шикелле менә башка укытучыларга да шуңа карап инде дәресләрне алып бару өчен. Яхшы мохит булдыру, күркәм мохит булдыру, яни көләч йөз белән каршы алу, игътибарлы булу, бу әлбәттә бик мөһим. Шуңа күрә монда инде әлбәттә без менә ул якка бик игътибар итәбез, чөнки кеше әле инде исламны өйрәнергә дип килә икән, беренче тапкыр монда мәчет бусагасын, мәдрәсә бусагасын атлы икән, әлбәттә аңа карата инде яхшы мөгамәлә итү, аларны каршы алу бу инде безнең ул беренче максатлардан тора инде. Казанда югары мөселман белемен бирүче беренче университет 1998 елда ачылды, ә 2007 елда ул Россиядәге дини уку йортлары арасында беренче булып дәүләт аккредитациясына ия булды. Һәм хәзер Ислам институты берничә белгечлек буенча дәүләт үрнәгендәге диплом бирә. Хәзерге вакытта монда Россиянең 30 төбәгеннән һәм Берләшкән дәүләтләр берлеге илләреннән 600-дән артык студент укый. Россия Ислам институты урта һәм югары дини белем бирүче уку йортлары өчен методик һәм методологик үзәк булып та тора. Безнең инде 90-нчы елларда ул бер кем сер түгел, мәчетләр каршындагы курслар һәм инде мәдрәсәләр алар бер нәрсә белән аерылмыйлар иде. Анда кем мәдрәсәгә килеп укый 3 ел, вакыты азрак булган булса мәчет каршына килеп йөри, мәдрәсәдә инде таләпләр югарырак, шуңа күрә алар нигездә берсеннән берсе бер нәрсә белән аерылмыйлар иде. Бүгенге көндә менә без мәдрәсәләрне һәр профессиональ уку дәрәҗәсе, уку йорты дәрәҗәсенә күтәрдек дип әйтергә була. Һәм инде профессиональ таләп, анда кемнәр укый, аны бетергәч алар эшкә урнаша алалармы? Чөнки ул профессиональ уку йорты, аны бетергән кеше үзенең менә шушы өлкәдә урынын табарга тиеш. Һәм шуңа күрә дә инде идә менә мәдрәсә Ахмада җыеп укытыйк әле, аннары үзләре карарлар, өенә кайтып аш пешерсә дә барыбер белемле дип андый дәрәҗәдә генә булырга тиеш түгел. Менә бүгенге көндә инде мәгариф системасы да үзенең уку йортларына шундый таләп куя. Профессиональ уку йортының йөзе, аның инде менә профессиональ нинди югарылыкта булуы, аны тәмамлап чыгучыларның эшкә урнашуында. Хәзерге вакытта Татарстандагы 800 мәчеттә 30 меңгә якын кеше ислам нигезләренә төшенә, Коръән укырга өйрәнә. Әлеге мөһим юнәлеш өчен дини белем бирү йортлары мөгаллимнәр әзерли. Кем гыйлем алу юлына басса, Аллаһ аңа җәннәткә алып баручы юлны җиңеләйтә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز قرداشترم بتن غلمنا يقطن بار قلوشي تربية قلوشي
Rabbimiz Subhanahu wa Taala'ga hamd ve salam aqtawlarimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge kungullarimiz türünden çıkan salavat şerifelerimiz bulsaydı. Mübarek bulsun cuma günlerimiz. Allah Subhanahu wa Taala uzunun bir ayetinde bizge bulay dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Mine zikir kılığız dedi. Mine iskeçiriniz. Min de sizni iskeçirirmin dedi. Yani muhterem gaziz kardeşlerim, bizge ağır bulganda gadette biz Allah Teala'nı iskeçiribiz. Ama lakin bu ayetke nigizlenip biz eytalabız. Jingil vakitte Rabbiğizni zikir kılığız. Jingil vakitte anı zikir itigiz. İskeçirigiz. Çünkü şuşu hadisini nığıtıp, şuşu ayetini nığıtıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde bulay dedi. Uzkurullaha firraha. Rahat vakitinde Rabbiğizni iskeçirigiz. Yezkuruka fişidde. Ağır bulganda o sizni iskeçirir dedi. Bu ayetini tağın bir türlü anlarga bula. Kıyamet gününde, mahşer meydanında, Allah Teala karşına baskanda, en dehşetli, en ağır günde, Allah Teala bizni iskeçirecek. Eğer de biz onu bu dünyada zikir kılıp yaşagan bulsak. Haminde tağın bir mağnada galimler eyteler, eğer de biz tilesek, Allah bizni iske çırvın, ferişteler meclisinde bir girekte, Allah-u Teala'nı iske çırgız dedi. İbn-i Abbas radıyallahu anhu eytedir idi, min bilemindir, kayşan min Rabbim, mini iske çıra. Gacap sınıp sıradılar, koyan bilesin Sinan'ı digeş, şu vakitte İbn-i Abbas radıyallahu anhu eyte, min Allah'ını iske çırgında, ol mini istatuta dedi. Yani, her vakitte de zikirde bulurga şakra. Rabbi Subhanehu ve Teala uzide eyte, fezkuruni ezkurkum, veşkuruli ve la tekfurun, deyip tamamlı ayetle. Yani, zikir kılığına tügül, belki mina şükür kılığız, birgen her bir nimetime, ol da zikir hükümünde bulur. Hem mina kıfırlık getirmegiz, mina rahmetsiz bulmağız deyip eyte Allah Subhanehu ve Teala. İkinci bir ayette Allah Teala eyte Bismillahirrahmanirrahim ve iz te'ezzene rabbukum ve le in şekertum le azidennekum. Eyte Rabbimiz Subhanehu ve Teala eğer de siz mina şükür kılsağız arttırır mın dedi. Eğer de küfürlük kılsağız ve in kefartum inne azabi le şedid, benim gazabım bir katı dedi. Koy vakitte biz zarlanabız tırmıştan Allah Teala'dan. Allah Teala eyte ey bendem, min birgen rizıkka, tırmışka kanaat bulsan, sina min kungülüne tınışlık, tenine sihat birirmin dedi. Ama eğer de sin mina kanaatsizlik kursetsen, şükürsüzünü bildirtsen, bu dünyada min seni şaptırırmın hayvan kibik, sen işlersin, dünya kovursun, ama min takdir kılgan şeye kadar, min yazgan kadar güne rızıkını alacaksın barı bir dedi. Kungülün de tınışsız bulur, rızığın da andan artmaz, ama biz kanaat bulurga irensek, Allah-u Teala'ya şükür eytirge irensek, elbette Allah-u Teala özünün rızıkların, nimetlerin bizge birecek inşallah. Ele şuna istep, kungül tınışlığı da birecek. Kungül tınışlığından da zurrak nimet var mı? Eğer de kungül tınış bulmasa, kuzge bir nese kurunmuyor cemaat. Bana şu kungülde tınışlandırır için bizge zikir gerekti. Rabbimiz Subhanehu ve Teala özünün bir ayetinde tağın bulaydı. Bismillahirrahmanirrahim. Vezkur Rabbeke fi nefsik. Yani işten
Rabbini zikir kıl dedi. Allah Teala'nın işten her vakitte de iste tut dedi. Tadarruan ve khifeten. Yani tilin bilen aytken vakitte de, yüreğin bilen de, yani işten de tıştan da sen anı zikir kıl dedi. Korkan revuşta. Hem indi Allah Teala'ya ümmetlenen revuşta. Şat ol yerdemin birer. Şat ol günahlarını gafu iter dedi. Dün el cehri min el kavli bil guduvi vel asal kişilerin hem tünlerin dedi. Ve la tekum min el gafilin. Hem sen gafillerden bulma dedi. Allah Subhanehu ve Teala tam bir ayetinde bulay dedi. İnne salate tenha anil fahşai vel munkar. Dırslıkta namaz, naşar gamellerden, fahiş gamellerden, münkerlerden tıya dedi. Ve la zikrullahi ekber. Lakin zikir üstünrek dedi. Yani namazın sıfatını da kütürüp durur için, anı nığıtır için zikir gerek. Bit ayeti Resulübü sallallahu aleyhi ve sellem, Ela unabbi'ukum bi khayri a'malikum ve azkaha inde melikikum ve arfa'iha fi derecatikum. Ayeti Resulübü sallallahu aleyhi ve sellem, sizge ündim mi şundi gamelge, eğer de siz anı işleseniz, Allah Rabbiniz'in kuzu karşısında ol en bakşısta gamellerden sanılır. Sizden en hayırlı gamellerden sanılır dedi. Hem de derecelerinizi kütüretirgan gamellerden sanılır dedi. Ve hayır lekum min i'ta'il variqi ve zeheb. Allah yolunda kümüşler, altınlar, baylıklar taratudan da, yani sadaka taratudan da hayırlılık bulan gamelge indim mi diye Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Allah yolunda hatta cihat kıludan da hayırlılık bulan gamelge indim mi deyip sırada Resul sallallahu aleyhi ve sellem uzunun sahabalarından sahabalar şunda gajepsinip eittiler. Nerse bulurga mümkün bulardan da hayırlılık gamel. Elbette ünde ya Resulullah deyip eittiler. Şunda Resulübiz sallallahu aleyhi ve sellem eitti. Zikrullahi celle ve ala dedi. Allah'ını zikir kılu bulardan da üstün dedi. Yani Allah'ını zikir kılu cemaat kalplerimizin nığıta. Şulayık Resulübiz sallallahu aleyhi ve sellem eitti. Meselul lezi yezkuru rabbeh ve meselul lezi lem yezkur rabbeh ke meselil hayy vel meyyit. Allah'ını iske çırışı, yani zikir kılışı, hem zikir kılmavşı, tırı bilen meyit şekillik dedi. Yani Allah'ını iske çırgın kişi, Allah karşında ul tırı kişi. Allah'ın zikrinden yırak bulgan kişi, ul meyit kişi. Allah subhanehu ve teala, silegenler bilen, gamel kılırga yazsaydı, kumullerimizini zikir bilen, tesbihler bilen paklasaydı. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.